З вами була Пол-група. Поднимай ворота, делай ворота поднимай. Вот. Отлично. Yaxshi. Aytadi. Колонна продвигается вперед. Басқан жерде ұтшылары Зәкәрия қызлары айтырдыр там-там байтыр. Зәкәрия кызлары белән күрештек әлеме? Кызлар сәлам. Мәскәүдән кайтып төштегез, име? Юк. Алдады белә. Сез менә коллективта 4 кыз, име? Барыгыз да төрле милләттән. Ничек сугышмыйсыз сез шундый сорау бирим әле? Төрле шаклар булганы, сугышуга катнашмый, конечно. Теге компромисс табу бик авыр бит инде ул. Нормально. Иҗат кешеләренә. Дөрес әйтәсез. Юмор белән идәргә тырышабыз, юморга җибәргә. Җәйкедә концертларыгыз күп булгандыр, име? Төрле фестивальләр. Булай санап бармадыгызмы? Ничә фестиваль булды? Менә чәй беткәч саныйбыз точно хәзер августта, әле ну июль бик кызу булды, аны әйтергә кирәк. Ә менә иң истә калганы, самый запомнившийся такой выход, выступление самое такое. Кстати, да, без сәләтле барды бу ел. Сәләт, Иволга форум икәнләр, яшьләр, шундый мощный энергетикалы яшьләр, без шаккаттык. Мастер-класстан бардыгыз? Ага. Мастер-класс үткәрдек, кич белән концертта выступать дигәндә. Җырлар көтергәме сездән? Безнең хәзер без грант тоттык әле менә бер атналық кенә. Бер яңа татар җырларыннан торган альбом булачак. Монда татар җырлары гади генә түгел, татарларның этник группалары була. Мишәр, Керәшен, Әстерхан татары, Себер татарлары, 8 җырдан торган җыентык эшлибез һәм ел ахырында аны тәкъдим итәчәкбез. Көтегез. Ура, рәхмәт сезгә, бик зур уңышлар.